Бүгінгі көндә татар киносы ни хәлдә һәм хәзерге вакытта татар киносын ныклы адымнар белән алга бара дип әйтеп буламы? Быелгы фестивальдә 30лап фильм безнең Татарстанда төшерелгән тәкъдим ителде. Әйе. Миңа калса бу иң зур нәтиҗә безнең өчен. Безнең татар халкы милли фильмнарны көтә, татар телендә фильмнар күп түгел бит инде. Алар чыгалар, ләкин Татарстан, татар халкы өчен бу әле аз сан дип әйтик инде, күп булырга тиеш алар. Менә елына 10 фильм чыкса, мин канәгать булыр идем. Мин уйлыйм, мондый проектлар булырга тиеш. Менә безнең, мәсәлән, кино һәм китапханә нигә булмаска тиеш? Менә булырга тиеш андый проектлар. Кино һәм телевидение. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да күтәренке кәеф теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыруыбызда татар киносының бүгінгісі һәм киләчәге турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунагы Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татар кино дәүләт оешмасы директоры Айтуганова Миләүшә Ләбиб кызы. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Бик зур рәхмәт. Һәм миңа калса, әңгәмәбезне башлар алдыннан татар киносының тарихына багышланган сюжет карап үтсәк, бик урынлы булыр. Мен үземә дә кызык, әйдәгез карыйк. Әйдәгез карыйк, игътибар экранга. Россиядә беренче мәртәбә кино 1896 елның 4 маенда Санкт-Петербург шәһәренең аквариум паркында күрсәтелә. Башта ул телсез кино дип йөртелсә, 1931 елда тавышлы беренче фильм төшерелә. 1938 елда төсле форматтагы беренче фильм экраннарга чыга. Ул «Броненосец Потемкин» дигән фильмда буяу карандашы белән буялган флаг була. Шушы бер деталь өчен фильмны төсле фильм дип йөртә башлыйлар. Ул еллардан соң кино индустриясе зур үзгәрешләр кичерә. Хәзерге заман киносы туа. Татар киносы тарихы 20-нче йөз башыннан ук башлана. 1908 елдан башлап Казанда гына түгел, Кукмара, Чистай районнарында да бер төркем байлар үз акчаларына кино күрсәтү заллары, биналары төзи башлый. Биредә чит ил фильмнары белән бер рәттән үзебездә төшерелгән Рәсәй әсәрләре дә күрсәтелә. 1917 елда Казанда кинематографиядә хезмәт күрсәтүчеләр берлеге төзелә. 1924 елда Татар кинематографиясе берләшмәсе төзелә. Аны Татар кино дип йөртәләр. Берләшмәнең төп вазифасы булып нәфис фильмнар төшерү, аларны тамашачы игътибарына тәкъдим итү, кино өлкәсендә эшли алырлык һөнәри кадрлар әзерләү, татар киносы данын бар тирә-юньгә тарату була. Оешма шул чорлардан бүгенге көнгә кадәр эшләп килә. Шул дәвердә беренче тапкыр исемен үзгәртә, җитәкчеләре дә алмаша, тик иҗат итүдән туктамый. Шыннан да татар киносының гасырдан артык тарихы бар. Кино сәнгате белгече буларак сездән сорыйсым килә. Бүгенге көндә татар киносы ни хәлдә һәм хәзерге вакытта татар киносын ныклы адымнар белән алга бара дип әйтеп буламы? Әйтеп була. Әлбәттә, шулай бит. Әйе. Ләкин менә нәфис фильмнарны бер 20 ел элек кенә төшерә башлаганнар. Менә беренче татар фильмы Күктау дип әйтәбез бит инде Иллар Ягафаровның. Һәм быел да Илларның «Исәнмесез» дигән фильмы безнең катнашты безнең фестивальдә. Менә бу ара ул 20 ел. Аңа кадәр нәфис фильмнар төшерелмәгән. Ләкин бездә бик көчле документаль фильмнар, кинохроника дигән оешма булды. Ул хәзер юк, ләкин ул вакытта Совет заманында ул бөтен Россиягә, бөтен Совет илләренә яңгырап бик нык белгәннәр аны һәм бик күп кенә әйберләр калган. Алар төшерелгән фильмнар, сюжетлар, хроника ул бөтенсе саклана һәм ул безнең өчен ул алтын запас, шундый алтын фонд. Бүгенге көндә миңа калса Татарстанда күп кенә яшь режиссерлар бик кызыксынып кино төшерәләр. Нәтиҗәсе беләсезме кайдан килде? Беренчедән безнең 15 ел дәвамында Казан мәдәният институтында кафедра бар. Кафедра кино һәм телевидение режиссура кафедрасы. Әлбәттә инде аларның эшләре, башта шул курс эшләре, диплом эшләре, аннан соң тәмамлагач күп кенә режиссерлар Казаннан китте, чөнки Казанда инфраструктура юк. Ләкин соңгы елда
бик көчле генә режиссерлар монда иҗат итә башлады. Һәм менә нәтиҗәдә безнең быелгы фестивальдә 30лап фильм безнең Татарстанда Тәкъдим төшерелгән, тәкъдим ителде. Әйе. Миңа калса, бу иң зур нәтиҗә безнең өчен, чөнки киләчәккә, әлбәттә, без өмет белән карыйбыз. Менә бу яшь режиссерлар тагы да төшерсәләр, документаль һәм нәфис фильмнар, бу Татарстан кинематографиясенең киләчәге була. Менә чыннан да инде үзегез дә әйтеп киттегез, безнең Казаныбызны шаулатып, гөрләтеп 17нче мөселман киносы фестивале булып үтте. Кайсы ягы белән үзенчәлекле иде һәм нинди яңалыклар алып килде? Шул турыда да сөйләшеп үтик әле. Үзенчәлеге булды, чөнки безнең быел пандемиядан соң бит инде һава юллары ябык әле, күп кенә илләрдән безнең катнашчылар килә алмады, ләкин алар гариза биргәч, әлбәттә, конкурска эләктеләр. Шорт-лист дигән шул кыска исемлек фильмнарга эләккән катнашчылар күбесе килә алмады. Ләкин барыбер дә безнең бик дәрәҗәле халыкара жюри булды. Анда Төркиядән, Ираннан, Мисырдан, тагын нинди илләр булды әле, Һиндстан булды. Шундый дәрәҗәле жюри булды. Алар бөтенсе килә алмады. Әлбәттә, яртысы гына килде, офлайн эшләде, яртысы 5 кеше онлайн эшләде. Ләкин шуңа карамастан бик шундый саллы бәя бирделәр безнең фильмнарга. Һәм икенче яктан безнең тагын бер үзенчәлек булды. Безнең шундый эшлекле бер площадка булды Казан мәдәният институтында. Безнең региональ кино базар дип әйтик инде, татарча шулай була. Ярминкә дип әйтергә дә була. Һәм халыкара питчинг, бу инде сценарий бәйгесе. Менә бу ике чара күп кенә Россиядән һәм чит илләрдән катнашучыларны җыйды. Россиядән беренче көнне шул ярминкәгә, кино ярминкәсенә 30лап регион килде. Һәм менә регионнарда кино төшерәләр, ләкин алар федераль прокатка берничек тә эләгә алмыйлар. Менә безнең федераль прокатта безнең кинотеатрларга бу киноларны күрсәтеп булмый. Хәтта безнең киноларны да без менә бу кинотеатрларга бирә алмыйбыз. Чөнки коммерциягә караган кинотеатрлар, алар бары тик Голливуд белән һәм Россия кинолары белән генә эшли. Менә бу квота юк. Милли фильмнар күрсәтелми. Әлбәттә, безнең шелтәр бар. Татарстанда шелтәр бер 100ләп площадканы берләштерә, ләкин барыбер менә Казанда һәм зур шәһәрләрдә коммерция кинотеатрлары күрсәтмәгәч, аның алымы да күп булмый. Һәм бүгенге көндә без әйтә алабыз, менә фильмга төшерүгә һәм аны әзерләнү процессына керткән акчалар кире кайтмый. Чөнки безнең әле мөмкинчелекләр юк. Менә бу коммерция кинотеатрларга кермәгәч, әйтик, авылларда, районнарда күрсәткән алым белән генә кире кайтарып булмый бу акчаны. Шуңа күрә менә бу әлегә проблема буларак үзебезгә дә бу, безнең максат инде ниндидер чара табып, ничектер менә бәлки Мәскәүләр белән сөйләшеп, менә федераль дәрәҗәдәге департамент белән сөйләшеп, мәдәният министры белән, Россиянең мәдәният министры белән сөйләшеп, ниндидер бер чара табырга кирәк. Бу безгә генә кагылмый. Бу менә бу ярминкәгә килгән Башкортстан, Якутия, Калининград өлкәләре, Санкт-Петербург килде, анда Кавказдан килде бер-ике компания. Күп кенә Россия регионнарны берләштерде бу ярминкә. Һәм алар бөтенесе бер тавыштан әйтәләр, бу бик кирәкле эш, безгә ниндидер чара эзләргә кирәк берләшеп. Менә хәзер әлбәттә без инде моның белән генә тукталмыйбыз. Әлбәттә ниндидер бердәм булып, ниндидер бер документ белән, бәлки хат язырбыз бергәләшеп, менә мәдәният министрыга бу фикерләрне җиткерер өчен. Һәм менә бу сценарий бәйгесе дигәннән, монда да бик күп
катнашучылар булды. 30-га якын гариза килде. Сайлап алу комиссиясе 15-не генә сайлады. Һәм бик матур презентация ясады безнең яшь режиссерлар. Мәсәлән, җиңүче булды безнең Александр Шерманов. Ул Мәскәүдән, үзе хәзер Мәскәүдә яши һәм иҗат итә, ләкин ул безнең институтны тәмамлаган малай. Ул шундый бик матур, бик кызык сценарий тәкъдим итте Александр Родченко турында. Бу халык, бу дөнья күләм билгеле бер шәхес, ләкин ул Казанда яшәгән, эшләгән, укыган. Менә шуның биографиясына нигезләнеп, Александр Шерманов кино төшермәкче. Һәм аның сценарии җиңде монда. Димәк, менә яшьләр дә тартыла, кызыксынашыла бит. Әйе. Димәк, киләчәгебез өметле күренә. Мин бик сөендем быел, чөнки бөтен программаларда безнең яшьләр булды. Хәтта татар телендә халыкара конкурста документаль фильмнар арасында «Җиде утрау арасында» дигән фильм Алмаз Нургалиевның җиңеп чыкты. Бу бик зур бәя, чөнки бу халыкара конкурс. Милли конкурста әлбәттә безнең күп кенә егетләр катнаша. Анда 10 фильм, һәм анда бөтенсе безнекеләр. Ә менә халыкара конкурска эләгер өчен анда әлбәттә менә бөтен эшләр арасында конкурентно способный фильм булырга тиеш. Әгәр шулай килеп чыккан икән, мин бик сөенәм, чөнки мондый хәбәрләр һәм мондый вакыйгалар кешеләрне канатландыра. Алар ниндидер рух бирә, шуңа күрә мин уйлыйм, киләчәктә дә нәкъ менә безнең фестивальдә яңа исемнәр булыр әле. Менә кайбер яшьләрнең дә исемнәрен атап үттегез. Хәзер әйдәгез шушы урында Булат Минкинның да эше турында сюжет карап үтик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Мәркәзебез Казанда 5-10 сентябрь көннәрендә Казан халыкара мөселман киносы фестивале гөрләп узды. Республикабызның яшь талантлары да фестивальдә катнашуы, югалып калмый үзләренең табуы, ул гына да түгел әле. Туган телебездә иҗат итүе аеруча да күңелле күренеш. Булат Минкин әнә шундыйлардан. Сәхнә, театр, кино белән кызыксынган тамашачы аның исемен ишетеп өлгергәндер. Булат үзен актер буларак та, режиссер, өметле драматург буларак та тәкъдим итте. Фестивальдә ул быел 2нче тапкыр катнаша. Беренче тапкыр катнашканым 17 елда бугай. Анда фильм «Мастер» дип аталганы. Хәзер менә безнең 2нче кино. Ул «Берзе» дип атала. Ул шундый кеше турында, кем 18 ел төрмәдә булган, как политзаключенный. Бер үзе 24 минутлык фильм, ләкин тамашачы игътибарына 24 минутлык продукт килеп җитсен өчен күпме тырышырга, күпме көч куярга, күпме вакыт эшләргә кирәк икән. Без бик күп монтажладык. Бер ай, 2 ай. Анда төрле моментлар була. Башта, например, монтажлыйсың. Аннары әзрәк ял итәргә кирәк ул кинодан. Һәр яңа караш белән карар өчен. Шуңа күрә менә шулай сузылды инде ул. Һәм тагын бер әйбер композитор белән эшләү. Аның белән достаточно күп эшләдек. Фильмның темасы кызык, тамашачы да яратып кабул итә ди Булат. Аларның кызыксынып каравы, вакыйгалар үсешен күзәтүе миңа илһам өсти ди ул. Менә ничек 18 ел ятып төрмәдә, аннары яшәп була икән. Һәм ул менә кеше күрсәтте, ничек яшәп була. Тормышка мәхәббәт, аңа карата үз фикерең булу, шуны башкаларга да җиткерү үзе бер кыюлык сырый торган хезмәт. Булатка иҗатында яңа үрләр теләп калабыз. Яңадан яңа әсәрләре белән тамашачысын сөендереп торсын. Миләүшә Ләбибовна, әмма сез үзегез Булатның эшен ничек бәяләдегез? Бик шәбеш. Аны Казан мэриясе бүләкләде. Аерым бүләк шулай. Аерым бүләк аңа, әйе. Мин гомумән алганда Булатның эшен карыйм, менә күзәтеп барам. Ул үсештә, ул бик шундый фәлсәфи уйлану, менә хас шундый Яшьләрчә күзлектән карап фикер йөртә торгандыр. Шул ук вакытта менә кино өлкәсендә, ул бит инде театрда да, актер буларак та, ул кино өлкәсенә шундый тартылып тора. Соңгы арада нәкъ менә шул кинога тартылып торуы күренеп тора һәм бу җиңү, бу приз аның өчен мин уйлыйм, сез әйтмешли, зур дәрәҗә, сез әйтмешли илһамдыра дип уйлыйм. Мөселман киносы фестивале дигәч, монда ниндидер чикләүләр дә булырга тиеш кебек. Менә темасына, эчтәлегенә кагылышлы ниндидер чикләүләр булдымы? Әйтик, мәсәлән, бу тема ярамый. Гомумән регламентта безнең бар чикләүләр. Мәсәлән,
агрессия, секс, насилие деген әйберләр. Аннан соң, мәсәлән, экстремизмга ниндидер юнәлтү булса, әлбәттә, мондый фильмнарны сайлап алу комиссиясы алмый. Менә бу бар. Ләкин шул ук вакытта бер нинди темага да шик юк. Темалар төрле булырга мөмкин һәм төрле темаларны сайлап алу комиссиясы кабул итә һәм менә шул кыска исемлеккә шорт-листка кертә. Оннан соң инде белүемчә, тамашачылар аеруча да яратып, Мансур Гыйләҗев белән Илдар Ягъфәровның фильмнарын яратып кабул итеп алганнар. Ничек уйлыйсыз, уңышның сыры нидә икән? Мин уйлыйм, гомумән алганда безнең татар халкы милли фильмнарны көтә, татар телендә фильмнар күп түгел бит инде. Алар чыгалар, ләкин Татарстан, татар халкы өчен бу әле аз сан дип әйтгәндә күп булырга тиеш алар. Менә елына 10 фильм чыкса, мин канәгать булыр идем. Исәнмесез фильмына килгәндә, бу беләсезме, сире анда нинди сире? Бу вакытында әйтелгән сүз. Татар халкы менә шул сүзне көткән сыман. Менә вакытында әйтелгән сүз булган. Җәмәгать, кайда сез? Нигә берләшмисез? Нигә бер-беребезгә ярдәм итмибез без? Нигә без шундый төрле якка карый торган милләт? Менә шул сүз җитмәгән иде. Һәм әлбәттә бу батырлык, шул сүзләрне әйтү экранда, кадрда, ул бит спектакль буларак та яши безнең исәнмесез спектакль бар Камал театрында. Фильмда барбыр кино өлкәсе, кино гомумән театрдан аерыла. Монда менә бу турыга менә шул экраннан бара торган сүз ничектер күңелгә барып җитә дип әйтимме, йөрәккә барып җитә дип әйтимме. Менә шул вакытта әлбәттә Зөлфия Валиевның теге монологы күз алдына килә. Шуннан да аны карыйсың да үзең турында да уйлыйсың бит инде. Шуннан да без шундый битарафлык хөкем сөрә хәзер. Менә бу битарафлык булмасын өчен милләткә караганда, әдәбияткә, безнең тормышка, безнең гомумән мөнәсәбәтләргә менә шул битарафлык булмасын өчен бу фильм төшерелгәндер дип уйлыйм мин. Һәм әлбәттә вакытында булгач, ул шундый популяр булды. Менә бүгенге көндә тамашачыларга нинди жанрлар якын дип уйлыйсыз? Һәм гомумән нинди жанрлар кытлык кичерә? Безнең татар халкы мелодрама ярата инде, комедия ярата. Менә без Әпипә фильмы белән йөрдек, рәхәтләнеп карыйларны. Россия буйлап Әпипә фильмын без күрсәттек 20-нче елда да, пандемия беткәч, менә кинотеатрлар ачылгач, күп кенә регионнарга без бардык Әпипә фильмын күрсәтергә. Бик яраталар инде. Чөнки анда җырлы, моңлы, юмор бар, рәхәтләнеп ял итеп утыра халык. Мелодрама ярата. Безнең инде телевидениедә эшләгәндә без анда да күзәтеп бардык, безнең тамашачы мелодрама ярата. Менә шундый уйландыра торган фәлсәфи спектакльләр дә бик бармый, фильм да бик бармый. Менә мондый фильмнарны күбрәк фестивальләргә төшерәләр. Менә халык киносы, әйтик, прокатка чыга торган, әлбәттә бу мелодрама белән комедия. Менә шулай дип уйлыйм мин. Шулай да инде фестивальләрдә дә катнашу кирәк бит, шулай бит. Үзебезне күрсәтү өчен, яңа үрләр яулар өчен. Аннан соң сезгә тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә сез бит инде бик зур эшләр башкарасыз, төрледән-төрле проектлар өстендә эшлисез. Шуларның берсен әйтеп бетәргә кирәктер инде ул Галиәскәр Камал белән берлектә күрсәткән Алтын фонд спектакльләре. Бу инде гади генә күрсәтү түгел иде. Монда тамашачылар белән артистлар арасында да аралашулар бар иде. Менә киләчәктә менә шушындый рухтагы проектлар көтеләме? Бәлки дәвамы көтелә торгандыр. Дәвамында булыр, ләкин монда хукуклар бар бит. Мәсәлән, аны халыкка күрсәтер өчен экранда, зур экранда күрсәтер өчен аңа хукуклар кирәк. Прокатное удостоверение дигән шундый документ бар. Менә бу 12 спектакльгә Камал театрында бар иде. Әгәр инде хәзер күбрәк булса, без рәхәтләнеп кинотеатрда күрсәтәбез. Ул бик матур чара булды. Безнең якшәмбе сайын халык агылып йөрде Мир кинотеатрына һәм безнең өчен ул бик уңай тәҗрибә, ике оешма өчен дә. Киңәйтеп әйткәндә, мин уйлыйм, менә шундый төрле коллаборация булганда, теге берләшү булганда,
мәдәният учреждениялар арасында ул бик уңай нәтиҗәгә китерә. Мәсәлән, без быел фестивальдә кино һәм музыка дигән шундый проект кысаларында Милли музейда бер программа күрсәткән идек. Башта кунаклар безнең Милли музейда йөрде, карадылар аларның теге күргәзмәләрен. Аннары бер залда җыеп, ул урамда булырга тиеш иде, ләкин салкынча булды һәм яңгыр яуды. Безнең фестиваль көннәрендә яңгырлы булды. Шуңа күрә без анда бит инде шундый бер Милли музейның бер дворик дигәндәй бар хәзер. Менә шунда без аны үткәрмәкче, ләкин яңгыр булу сәбәпле без аны эшкә күчердек. Ой, булса да барыбер бик матур булды. Бу акцияның, бу проектның мәгънәсе бу кинода булган музыка, җырлар һәм артистларны чакыртып, менә шундый программа тәкъдим итү. Әлбәттә, бу бик зур кызыксыну уятты безнең кунаклар арасында, һәм алар рәхәтләнеп бу программаны карадылар. Мин уйлыйм, мондый проектлар булырга тиеш. Менә безнең мәсәлән кино һәм китапханә нигә булмаска тиеш? Менә булырга тиеш андый проектлар. Кино һәм телевидение, кино һәм әйтик шул ук ниндидер теге мәгариф учреждениялары, мәктәпләр. Менә шундый киңәйтү ул бөтен кешегә уңай фикер була. Менә ул нәтиҗәле була, чөнки киноны күбрәк күрсәтергә кирәк һәм төрле оешмалар белән берләшсәң, аның аудиториясе киңәя. Миләүшә Ләбиевна, ни кызганыч, безнең тапшыруыбыз инде шуның белән ахырына да якынлашып килә. Сезгә авыр һәм җаваплы эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Сезнең кебек милләт җанлы кино белгечләре булганда, татар киносының да киләчәге якты булыр. Бик зур рәхмәт, кадерле тамашачылар. Без сезне безнең кинотеатрда көтәбез. Мир кинотеатрында гына түгел, бөтен республика буйлап кинотеатрлар эшли. Шуңа күрә менә бу милли фильмнарны карагыз, алар чыннан да бик матур һәм ниндидер милли җанны уята торган фильмнар. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.